Сәлем, дуслар! Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Бүген бездә кунакта аниматор Изәлә апа, исәнмесез? Исәнмесез. Клоун аниматор эшенең үзенчәлеге нидә? Аниматор булыр өчен кешенең бик күп сыйфатлары булырга тиеш. Ул артистизм, аралашучанлык, дөрес һәм матур сөйләм, шулай ук вокаль һәм бию осталыклары, һәм башка бик күп сыйфатлар. Ләкин иң мөһимнәре ул балаларны ярату һәм психология нигезләрен белү. Шулай ук педагогик белем дә аниматор эшендә бик зур роль уйный. Мин үзем профессиям буенча инглиз теле укытучысы һәм балалар бакчасы тәрбиячесе. Һәм минем бу белемнәрем эшемдә бик нык ярдәм итә. Менә бөтен кеше дә аниматор була аламы ул? Юк, аниматор булып эшли алырлык кеше бик сирәк. Мин моны нәрсәдән чыгып әйтәм? Беренче елны мин бер үзем эшләдем һәм бер заман өлгерми башладым. Шул вакытта инде мин әкренләп үземнең команданы җыя башладым. Бу нинди авыр һәм четерекле эш икәнен мин шул вакытта гына аңладым. Бик сәләтле кешеләр дә кайвакыт оялчан була, яши пырт тавышлы була, яисә инде бөтенләй дә балалар белән аралаша белми. Миңа килгән 10 кешенең берсе генә калса да мин бик сөенә идем. Шуңа күрә аниматор булырга сәләтле кешене көндез шәм белән эзләп табуы да бик авыр. Клоун аниматор булып эшләү өчен кайда укы була? Аниматор бит инде ул профессия түгел. Әйе бит, ул күбрәк призвание дип әйтик. Шуңа күрә аниматорлыкка бер каяда укытмыйлар. Мин үзем башлаган вакытта сценарийларны, программаларны үзем яза идем. Аннары инде социаль челтәрләрдә үземнең башка шәһәрдәге коллегаларым белән аралаша идем. Алар миңа бик ярдәм итә иде. Хәзер инде мин бөтен Россия буенча, хәтта чит илдәге коллегаларым белән дә көн саен аралашып торам. Аннан соң инде хәзер Казанга дөрестән дә профессиональ булган аниматор-спикерлар, мастер-класслар белән килә. Мин инде аларны берсен дә калдырмаска тырышам. Инде хәзер үзем генә түгел, үземнең командадагы аниматорларны да йөртәм. Менә ничә яшьтәге балалар белән эшләү җиңелрәк? Дөресен генә әйткәндә, төгәл генә ниндидер яшьтәге балаларны аерып әйтә алмыйм, чөнки аларның барысы белән дә эшләргә бик җиңел һәм рәхәт. Моның өчен бары тик аларның яшьләренә туры килә торган программа һәм подход кирәк. Аниматорлардан куркучы балалар да бар бит. Менә ул очракта сез ни эшлисез? Аниматорлардан балалар ни өчен курка? Ул образ матур булмаса, тупас булса, яисә инде образга артык нык кергән тавыштан куркырга мөмкин балалар име. Мин үзем 3нче елымны эшлим, барлыгы 700-гә якын бәйрәм үткәрдем. Һәм минем практикада бала бер генә тапкыр курыкты, бер кайчан да онытмыйм. Кунакка килгән балалар мине күрешкә, безгә эт килә дип кычкырып җибәрделәр. Шулай дип кычкырышка бала хәтта мине күрмәгән килеш тә бүлмәгә керде дә качты. Ләкин мин инде туры аның янына кергәч, ул мине күреп бераз тынычланды. Тик барыбер күзләрендә ниндидер шик бар иде. Аннан соң инде мин матур итеп, тәмләп, нәрсәгә килгәнемне, нинди кызыклы әйберләр алып килгәнемне сөйли башлагач та, ул мине үзе үк җитәкләп дуслары янына алып чыгып китте. Кызык булган бу. Менә сезнең үзегезнең балаларыгыз әниләре аниматор клоун булуына ничек карый? Минем кызыма 8 яшь, улыма 4 яшь. Алар инде минем эшемне бик яраталар. Ләкин көн саен кемнең дә булса туган көне була бит, диме? Эш көннәрендә инде бәйрәмнәрне кич белән үткәрәләр, ял көннәрендә төрле вакытта. Шунлыктан минем үз балаларыма вакыт бик аз кала. Көндез алар мәктәптә, балалар бакчасында, кичен инде мин эшкә чыгып китәм. Ял көннәрендә инде бөтенләй иртәдән кичкә хәтле эшлибез. Аниматорларның ял көннәре бик сирәк һәм бик тансык. Ләкин минем балалар, Аллага шөкер, барысында аңлыйлар. Әни, син бит балаларны сөендерәсең диләр. Шуңа да карамастан, барлык булган буш вакытымны, сирәк тә булса булган ял көннәремне балаларыма багышлыйм. Башка балалар янына барганчы фокусларны үз балаларыгызга күрсәтәсезме? Әлбәттә. Гомумән, безнең булган барлык программалар һәм шоулар безнең балалар аркылы үтә. Бу аларга бик тә ошый.
Кайбер җирләрдә, кайбер вакытта алар безгә үзләренең киңәшләрен дә бирәләр, төзәтеп тә җибәрәләр. Хәтта алар миңа кайбер шоуларга әзерләнергә бик тә булышалар. Бу инде алар өчен дә, минем өчен дә бик тә күңелле. Мин инде балаларның күңелен күрергә бик яратам. Шуңа күрә сезгә дә бүген буш кул белән килмәдем. О, кызык, әйдәгез башлыйк алайса. Әйдәгез. Ризелә апа, сезнең белән бик кызык иде һәм сезгә киләчәктә дә уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Мин сезнең белән танышуыма бик шатмын. Әшән ТВ үз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.